Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Дөнья студиясендәге бүгенге тапшыруыбызны менә шулай тальян моңнары белән башлап җибәрдек. Бездә кунакта тальян гармоннарда өздереп уйнап кына калмыйча, ул аларны үзе дә ясый белә торган иң оста гармон ясаучыларның берсе Айрат Харисов. Исәнмесез, Айрат әфәндем. Менә шулкадәр йөрәкләрне өзеп уйнап җибәрдегез тальянда. Безнең тальян гармон ул бит халкыбызда иң яратып уйнала торган һәм гомер вакый татар халкы белән янәшәп йөргән уен коралы бит. Сугышка киткәндә булсынмы, туй ясаганда булсынмы, күңеле сагышланганда булсынмы, яисә ниндидер тагын берәр төрле бәйрәм чаралары булсынмы, сабан туйлар булсынмы, ул һәр вакытта да татар халкы белән бергә. Менә шушы тальяннарга мәхәббәт каян килә? Минем әйтергә кирәк гаиләдәндер, чөнки минем әткәй гомер буе һәр вакыт гармоны булды. Үзе уйнады, аның сеңкәшләре уйнадыр. Хәтта без өйрәнсен дип инде, без 6 бала үстек, безгә вакытында инде гармон алып бирде. Аның иң кызыгы шунда, аңа Казан дип язылган иде. Шул вакытны уже минем Казанга юл шундан куелгандыр дип уйлыйм. Сез бит инде тумышыгыз белән Башкортстаннан, Бырай районыннан. Гармонның сирен белү, тальянның сирен белү, ул ничә яшьләрдә башланды? Мен тальян белән башта уйнадым дип әйтмим. Мин башланды тальян белән 1989 елны мин Башкорт педагогия институтын тәмамлаганда диплом эш итеп алдым. Тема тальян гармон ясау. Ул вакытны Уфада бик яхшы оста, минем остазым Мөхәйров Җидәр абзый урныш мәктәбен ул эшләйде. Мин аңа өйрәнергә инде укучы булып бардым. Башта минем уйлаган идем инде институт биткәндә мин художественно-графический факультетта укыдым. Теманы алган идем инде рәсем ясарга тиеш идем мин инде. Беренче проектлар эшләдем, анда кичке вакыт, авыл тормышы нигезендә инде олы гына абзый гармон уйнап утырга тиеш иде. Мин аңа беренче проектларны, эскизларны эшләдем. Но шул вакытта нишләптер башка суктания мин ул рәсем эшләмәне, мин шул гармонны ясам микән дигән инде менә. Шул теләк инде мине шул вакытны инде Җидәр абзый кырына мастерскойга илтте инде. Мин шушы диплом темасын үзгәртеп, шул инде институтны биткәндә диплом эшләтеп, шул теләне эшләп бетереп, матур итеп сөйләп, Җидәр абзый килде, мин сөйләймен, ул уйный, башкалар җырлый дигәндәй, менә шундый матур итеп диплом яклап чыкты инде. Менә шуннан соң минем әле мин ул вакытны уйный белмәйдем, шуннан соң инде ул вакытта бит распределение бар, бүтләр уйный бердиләр Башкортстанның мәктәптә эшләгәндә инде мин буш вакытларында гел гармон, кеше белгәч инде көйләргә китерәләр иде, әкренләп. Кешегә шул гармонны көйләп бирә, әкренләп бит эшләгәч тавышын күрсәтергә кирәк. Әкренләп уйларга өйрәнә башладым менә шулай. Менә шул беренче ясаган тальяныгыз үзегез белән сакланамы, хәй юкмы? Юк шул. Кызганычка каршы мин 90 еллар азагында инде Җидәр абзыйны шаллыга чакыргач, ул мине үзе белән чакырды. Шул вакытны инде менә ярый барганмын. Анда инде менә мин гармоннан дыклап, аның белән бергә яшәп уйнарга өйрәндем. Ләкин шул вакытны инде мохтаҗлык булып мен эшләп сорадылар да аны Нижнекамск шәһәренә. Мин ул вакытны инде аны бик сорагач сатып җибәрдем. Сезнең шикелле гармон телләренең сирен белеп, гармон телләрен ясаучы кешеләр Татарстанда гына түгел, якын тирә башка республикаларда да юк дәрәҗәсендә. Татарстанда гомумән юк дип әйтик. Россиядә дә бәлки... Юк, Россиядә барлар, чөнки күбрәк менә тальян гармон турында теге үзем беләм инде. Бүгенге көнне менә җиздән үз куллары белән эшләп, тапап, җиздән тел кагып эшләүче осталар Башкортстанда да юк. Якын тирә менә миңа бит инде бөтен тирә-яктан киләләр, Самардан киләләр, Кировтан киләләр, Димитровградтан киләләр. Үзегездә юкмы дигәч, бездә даже көйләргә кеше юк, не то что эшләргә диләр. Шуңа күрә мин әйтә алам инде, что менә элек бит инде шул үлән ягында бик яхшы осталар булган, хәзер юклар. Башкортстанда да менә осталар бар, тоже бүгенге көндә инде барлар әзер тел белән ясаучылар. Ремонт ясаучылар бар. Булай башыннан азагына хәтле үз куллары белән телләрен ясап эшләүче бәлки бардыр, но мин белмим. Менә сез безгә күрсәтер өчен алып килдегез үзегез белән бу тальян телләрендә бит. Менә тальянның телен аны ничек аңларга? Мин музыкант та түгел, мин гармончы да түгел.
Менә минем өчен бу мөгъҗизага тиң әйбер. Ну, бер үләсен шулай да, чөнки бит аның башларына менә пластинка, бер гади җиз пластинка. Шуннан соң аны специаль, махсус инструментлар белән шушы дәрәҗәдә китерәбез. Шушы менә пазларны эшләйбез. Аны игә ярдәмендә дүрт ягында мотор итеп тигезләйбез. Тигезләгәннән тишеп аларга менә заклепкалар куябыз инде шыбыктан. Заклепкалар куйгач шыбыкны тапам инде һәрберсенә тел киселеп кагыла. Менә монда мин алып килгәнем шыбыкта, менә мосы җиз шыбыкны тапап эшләргә була. Менә уже аны уже монда урнаштырсаң инде менә. Менә ул уже монда үзенең урынына уже Тутып булса да карыйм әле, Айрат әфәнде. Менә шундый кызык бит ул. Һәм шушылардан бит кишү ашаганнары. Инде аны башта тапагач бер тавышын кискәч, аны кагып куйганчы тавышын бер килисең, аннан кире каккач тагын бер килисең үзгәрә. Кәлит ителә, аннан соң тагын бер киләнә тавыш. Соңгыдан инде гармон ишенә утыргач азакы тапкыр киләнә инде. Менә монысы инде әзер. Менә монысы әзер, монда менә курыш телләр кагылган менә. Монда бу цельная планка дибез инде. Менә монда курыш телләр кагылган. Әйткәнемчә инде кагарга була телләрне менә. Монысы менә мельхиор, әйтәләр бит көмеш телле гармон телләр. Ул технический серебро, менә столовый серебро диләр инде. Менә шуңардан эшләнә ул чисто көмештән түгел инде чисто. Шуннан соң менә берилловый бронза материал тоже кулланыла. Бу трехкомпонентный инде бу моның составында бериллий бар. Шуннан соң инде монда менә курыш телләр инде менә. Монда уже бу шведский сталь, бу махсус эшләнә гармон телләре өчен шундый курыш. Менә шул материалына карап, ул бит инде аның аннарысын көйе дә төрлечә чыга торган. Һәр материалның үзенең махсус тембры бар дип кирәк инде. Тембр курыш тел более ныграк кычкырыбрак чыкса инде материалның йомшаклыгына ул менә шушылар арасында иң катысы курыш. Җиз йомшаграк. Аның тембры матурак, ягымлырак дип, күңелгә ятышлырак дип инде. Аның күбрәк менә элекке осталар безнең күбрәк җиздән эшләгәннәр. Беренчедән ул эшләргә курыш белән эшләгән караганда эшләргә җиңелрәк. Җиңелрәк материал, йомшаграк материал. Кисергә, игәргә җиңел. Шем курышны эшләгән инде. Менә шушы бер тальян өчен шушы телләрне эшләргә күпме вакыт китә? Бер аймы? Бер ай юк инде. Берничә атнамы? Хәзер өйрәнгәч минем өчен ул тизрәк эшләнә. Элек инде узак эшләнә ди. Менә һәр бер гармонның инде уң ягында менә 5 планка була. Менә 5 планкага 12-13 телдән алсак та һәрберсендә 2 шәр бит аның. Ике ягында да бер тавышлы. Монда вакыт менә минем вакыт буенча алганда инде бер планканы бер көнне кагып бетерсәң бик яхшы иртәнә кичкә хәтле. Тырышырга кирәк инде. 10 көн күбрәк бәлки 2 атна китәргә мөмкин телләрне эшләргә генә инде. Вагыш һәрберсе бит игәргә кирәк, һәрберсе аның теленең осталыгы, телне ясауның осталыгы нәрсәдә тора? Менә әле тотып карадыгыз бит менә үтеп. Шушы тел, менә ул ва үтергә тиеш шушы менә безнең үзенең урынына кагылгач инде. Тимәскә тиеш. Үтергә дә тимәскә, шуның арасы минимальный булырга тиеш. Чем меньше, тем лучше. Яктылыкка карап зазорны эшлисең. Аны булай менә яктылыкка куеп карайсың да, зазорны куясың. Сам иң әз зазор булырга тиеш. Ул зазор күп булса, һаваны күп ашый гармон. Сизгерлеге югала телнең. Менә шушы инде тимәскә дә тиеш, үтергә дә тиеш. Менә шуның бөтен гармон теленең шуның осталыгы шуңарда. Дөрес итеп инде калынлыгын үзенең туры китерә кирәк. Әйдәгез менә шушы урында сыздырып бер уйнап җибәрегез әле. Хатын-кыз булгач бит инде иң беренче чиратта ялтыравыклы әйберләргә күзе төшә хатын-кызның. Менә кашлап, шуны матур итеп эшләнгән бу тальянның һәр менә шушы кашларын да үзегез куеп чыгасызмы? Әлбәттә, бу гармон башына загына үз куллар белән эшләнгән. Монда сатып алынган әйберләрдән
шимал инде, әлбәттә. Һәм шушы ташлар, Сваровский ташлар монда куелган. Кайшыларын тоже үзем тегәм инде монда. Күрекләр аны әйтәсе инде барсы. Кыңгыраулар бар ише. Телефон кыңгыраулары инде Бу кулланыла. инде сезнең үзегезнеке моны беркемгә дә бирмисез. Үземнеке түгел. Минем үземнең гармоным юк. Бу газапы менә Алмаз дигән минем дус егет кәшләнем. Үзе дә ул бик теләп йөри, өйрәнергә теләп йөри, миңа ярдәм итә. Ул инде махсус таби беркемдә дә булмаган теләм миндә булсын дип шулай үзе ничек теләде шулай эшләде инде менә. Үзе дә булышты, эшләшергә иде. Ул моның телләре көмеш телдән эшләнгән, милкиордан инде материалны инде шималны Җидәр абзый бәркем биргән иде. Монда үзенең даже клеймосы бар. Товарищество Кольчугин дип язылган 1885 ел дип язылган клеймосы бар иде. Менә монда клеймоны менә урнаштырдым. Артка монда менә шушы клеймо бар. Шундый мирас булып калырлык бик зиннәтле, затлы, Әйе, кадерле тальян. Бу барлык тальянда шулай ук итеп эшләп секиле ул әлбәттә. Вакытны күп ала. Шуңа күрә төрлечә инде кеше ничек сорый, шуңа шулай эшләргә тырышасың. Айрат әфәнде, мин беләм менә сез ясаган тальяннарда безнең танылган гармончыларыбыз Рөстәм Вәлиевнең уйнаганын, Фән Вәли Әхмәтовның уйнаганын, Ринат Вәлиев, шулай ук Рәшит абый Мостафиннар, алар сезнең гармоннарның ни дәрәҗәдә яңгырашлы икәнен яхшы белә торган гармончылары бит. Менә аларның уйнаганын ишеткәндә ниндирәк күңелдә менә хисләр барлыкка килә, гармон ясаучы буларак. Аларны сәхнәдә бик сирәк күрәм. Шулай да Рөстәм исән чагында үзенең иҗади кичәсенә чакырды да, мин соңдан эшләп биргән тальян белән чыгыш ясаганда инде мин үзем дә ашамый тордым. Неужели бу гармонны мин ясаган икән инде? Аның бик тоже матур итеп бизәлгән инде, ташлар белән җимелдәп тора, сәхнәдә бик матур итеп үземә ошады. Рәхәт бит инде. Рәхәт инде үзеңнең эшеңнең нәтиҗәсен күрү. Тугыз ел кетті мен шушы гармонда. Аны башта бір мастер ясый башлады. Анар өліп кетті. Аның шәкірті гармон ұстазы Айрат ясады. Менің конструкция бойынша енді бұл тальянда енді 5 гармон кірі. Кішкене гармонда бар, баян тауышы да бар, аккордеон тауышы да бар, тальян тауышы да. Сіз аны хәзер ойнап күрсәтә аласызмы? Мында көрәсіз. Колоколларды сіз көрмейсіз, ал мында бар, шушы кнопкаларға көдік біз аны. Тальян тауышы әдік. Мұна регистрларын тартабыз да, мында уже башқа тауышы. Мұнар әтек тағын тартабыз, мұнда кішкене гармон тауышы чыға қазір. Мұнар әтек Мына шылай эшлейбез да, мына итә фагот. Тик мына барсын да тәртәбез. Мында чиста тальян тауышы була. Шундый катлаулы гармонны ничек уйлап чыгара алдыгыз? Мұның конструкциясы меңа түшіме кірді. Ұзақ қына ұйлап ергеш. Түшімде келді шықты мұна шушының конструкциясы. Мәтен бұл тальянға хромкаларының басылары алар. Хромка басылары да кіреді. Тальянның кіреді, колоколлар кіреді. Әтек регистрлар мұнда кіреді. Әлі мұнда тағын итальян систем бойынша қойылған микрофонлар. Мұнда 10 құлыны кішәйтірге бола, бұсы сол құлыны. Радио системаның ішінде қабызасың да, шнурсыз сәхне болып, залға түшіп, ерге бола. Көз бұл мен атадым бұл супер тальян деп. Көпләп эшләп булмый әлбәттә, һәр берсе менә шулай эксклюзив итеп эшләсе килә инде. Гомумән, үзегезнең менә ничә гармон эшләгәнегезне санап караганыгыз бармы, күпме? Эшләгәннәр ничек дип әйтим, ул төрлечә.
баян теле белән дә эшләнәм. Мин аларны әйтим үземнең үз кулларым белән эшләнеп беткән мастер эшләнгән гармун дип әйтә алмыйм, чөнки телләрне мин үзем эшләмим. Хәтта корпуслар бөтен нәрсә яңа корпуска утыртыла инде. Шуннан соң алып киләләр иске тальяннарны, алып киләләр дә яңа корпуска утырталар. Вроде тоже мин эшләйм, но телләр минеке булмагач, минем гармун булмый бит. Шуңа күрә җиз телдән эшләгәннәр алар бик күп түгел. Болай инде баян теленнән җыелганнар шактый гына. Сезнең үзегезнең остаханагыз бар. Бүгенге көнне минем остахана бар. Аны Авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәмендә инде ул бирелде. Әле шунда матур гына инде гармунда эшләп атабыз. Әйтегез әле, менә сез бит инде үзегез өйрәнеп калгансыз. Шушы телләрнең серләрен белеп калгансыз. Менә бу остаханагызда Алмаз исемле егет миңа булыша дип әйттегез. Шулай да киләчәктә минем эшемне дәвам итәрлек кеше булсын дигән ниндидер күз алдында тоткан шәкертләрегез, үзегез өйрәтә торган кешеләр бармы? Әле менә тагын бүгенге көнне Рәмзил минем эшләп бирә, ярдәм итеп, кулыннан килә, эшләргә тырыша, теләге бар. Өйрәнә икән. Әлбәттә мин беркемгә дә каршы түгел өйрәтергә. Менә сез шул телләрне ясау серләрен аңлатасызмы аларга? Аңлатам. Менә ул уже тоже куап карады. Уже ул баян телләрен какканы бар. Әкренләп менә әле итальяннар белән шөгыльләнәсе бар инде. Әгәр дә теләге бар икән, күңеле ята икән, ни өйрәтмәскә? Гадәттә бит инде шундый сорау туа. Ул үзенең балалары нәрсә икән, үзенең дәвамчылары, үз балалары юк микән дигән сорауларда үзегезнең әйтеп үтегәндә кемнәрегез бар? Аллага шөкер, балаларым бар. 2 кыз. Вакытында менә мин эшләдем бит инде Башкортстанда Дүртүләр Исмаил авылында сәнгать мәктәбенең җитәкләдем. Шул вакытны мин балаларга итальян дәресләре өйрәттем, үземнең эшләгән инструментлар, гармуннар белән балаларны өйрәтеп, ансамбль төзедем, алар белән Казанга да, Уфага да, хәтта Мәскәүгә дә барып җиттем. Шул вакытны инде баштагы составта инде минем шул кеше кыз тоже уйнап бирде. Ул фортепиано буенча укыды инде. Булай инде менә хәзер Аллага шөкер онык туды, исән булып, аны өйрәтергә исәп бар. Амин. Менә кызлар, әлбәттә хатын-кызның хезмәте аның башкарак, менә оныкны һичшиксез сезгә өйрәтерлек, Ходай гомер бирсен иде дигән теләктә калабыз бу урында. Һәм әйдәгез тагын бер уйнап җибәрик әле. Шаккына түзеп утырдым сезнең бу уйнавыгызга биемичә. Һәм менә шушындый бик матур көйләр белән сез күптән түгел генә бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре өчен оештырылган күргәзмәдә катнашып, мин күргәзмәгә килеп кергәндә шушы тальян тавышына килдем. Шунда булырга тиеш күргәзмә дип, Корстонның 2нче катында урнашкан залга. Искиткеч матур тавыш иде ул. Һәм шул кадәр издереп уйнаган тавыш тальяннар янынан президент та үтеп китә алмады. Бит сезнең яныгызга тукталды, сезнең белән сөйләштеләр. Әйдә менә шул серләрне дә шишик әле. Нәрсәләр хакында сөйләштегез президент белән? Дөрес әйтергә кирәк. Соңгы шул тальян тавышы ишетсә инде ул читләп үтми килә, хәлләрне сораша. Нинди проблемалар бар дип, әле шундый безнең сөйләшү булды инде. Анда инде Марат Готович менә урын бирелде. Безнең Татпатреб союз зданиесендә минем мастерская инде. Матур гына эшли дип сөйләгәч инде, ул әйтте, әйдәгез авыл клубларын тальян гармуннары белән тәэмин турында уйлыйк дип инде. Шуны ничек эшләп була дип, менә шундый темада разговор булды инде, безнең сөйләшү булды. Ә сез ничек уйлыйсыз? Бу сезнең өчен башкарып чыгарлык эшме? Тән кирәк инде. Мин һәр вакытта Тажанда да мин Рөстәмгә әйттем, мин күптән инде хәтта хәзергә йөрим әйтәм. Елда авыл клубларынан да ничәшәр 30лап 20лап авыл клублары ачыла әйтәм. Шунда неужели бер тальян гармун алып биреп булмыймыни дип минем әйткән, шуны әйтәсем килгән иде әйтәм. Менә үзе белем инде, менә ул дөрес, чөнки инде әле монда эшләгәндә мөмкинчелек булганда эшләгәндә ни ул авыл клубларына аны гармуннар бирмәскә. Аннан әйтәбез, вот авылда уйнамыйлар, бүгенге көндә бит теләүчеләр күп.
уйларга теләүчеләр бар. Һәрбер авылда берәү генә булса да ул гармунчылар әле бар. Бар. Шуларның менә тальян тавышын ишетеп, уйнаганнарын ишетеп, балалар тартырларлар иде һәм ул кешеләр шул балаларга өйрәтә алырлар иде. Менә шулай итеп безнең авылларда гармунчы егетләребез, бәлки кызларыбыз да барлыкка килер иде, әйбәт. Әлбәттә, ул бит әле бары олылар менә монда гына мен теге менә Дмитриевградта миңа чыктылар. Олы абый, минем дә фольклорный төркемем бар. Вә сезнең гармунда уйнап чыгыш ясасыбыз киләде, мин аларга эшләп бирдем. Конгресста бикердә аларга ни өчен чит төбәкләрдән сорыйлар әйме? Әниә үзебезнең авыл клубларына сорамыйлар дигән шундый теге сорау туа инде. Неужели кирәкме микән дип. Менә әгәр дә инде бу килеп чыкса инде бу уйлар тормышка ашса бик әйбәт. Миңа да заказ була. Әле эшләгәндә бит инде авылларга да. Чөнки хәзер 50 Казан фабрикасында эшләгән гармуннар уже күбесе уйларлык хәлдә түгел. Теге бит олы кеше ул яшь кеше алгач бит матуррак гармунда, яхшырак гармунда уйнаса килә, шулай бит. Шуңа күрә яңа гармуннар. Ул күңелне дә күтәрә, ул кызыктыра. Гармунчы гомергә бит инде ул иң дәрәҗәле кеше саналган. Менә районнардан әйтәсем килә, минем Апас районы гына эшләттем, менә яңгышмасам 5 гармун, 4 гармун эшләп бирдем. Алар бик матур уйныйлар, чыгышлар Казаннарга киләләр. Башка районнар белмим, бик теге реклама җитмәү беләләрдер инде, ничә ел бит, 8 ел була Казанга килүгә. Белеп бетермиләрдер, бәлки белсәләр дә эшләр микән ул безгә дигән уйлар бардыр. Менә безнең бүгенге тапшыруыбыз ул бит инде Татарстан гына түгел, Россия гына түгел, ул гомумән дөньяның төрле почмакларына барып җитә торган тапшыру. Шулай булгач, бүгенге тапшырудан соң без кузгалыр һәм һичшиксез сезгә тальян ясарга, тальян ясап бирегез әле дигән заказлар булыр дигән өметтә калабыз. Әлдә ул теге бөтен дөнья дигәннән бар, Казакстанга да минем ничә гармун китте инде. Менә әле Якутияга, монда үзебезнең инде Россиядә, Мәскәүгә дә якын-тирә ул, мен әйтмим инде, анда барсында да әйтергә кирәк гармуннар бар, тарала. Шуңа күрә булсын, заказлар булсын, эшлибез Алла берсе. Амин, шулай булсын. Әйдәгез, без инде тапшыруыбызның ахырында тагын бер сезнең белән көйне сыздырып җибәрик. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге тапшыруыбызга килгән өчен. Һәм менә шушындый матур тальяннар ясап халкыбызны сөендергән өчен, халкыбызга шушындый матур моңнарны ишетү мөмкинлеген биргән өчен без сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә кунакта тальян гармуннар ясау остасы Айрат Харисов иде. Киләсе очрашуларга кадәр без сезнең белән саубуллашабыз. Тапшыруны Энҗе Шәһидинова алып барды.